Татар телендә «й» хәрефенә башланган сүзләрнең бик күбесе гомум төрки сүзләр. Бүген шулар турында сөйләшербез. От түтінсіз болмас, егит язуксыз болмас ди борынгы төрки мәкаль. Егит сүзе татар теленнән күрше халыкларга да таралган. Кавказ төрки телләре аркылы рус теленә мәсәлән джигит булып кергән. Джигитовка сүзе дә шуннан. Егит сүзен принц, шахзадә дигәнне аңлаткан борынгы төрки тегин сүзенең күплек саны шәкеленнән тегиттән килә дип уйлыйлар. Тагын бер гомум төрки сүз йылан. Мифологиядә һәм фольклорда йылан еш очрый торган образ. Аңа караш гадәттә тискәре. Су хуҗасы итеп тә сүрәтләнә. Шәрыкта да бездә дә яраланган йылан үзен рәнҗеткән кешене эзләп таба һәм үч ала дип ышанганнар. Татарстан территориясында йыланның 4 төре яши. Тузбашның 2 төре һәм кара йыланның 2 төре. Алары кызыл китапка кертелгән. Йыланның скелетында биологик эволюция барышында юкка чыккан рудиментар аяк сөякләре күренә. Йыланны утта яндырган кешеләр шулай сөйли. Йылан аягын күргән кеше бәхетле була дигән храфат та бар. Күпне күргән тәҗрибәле кеше турында да йылан аягын кискән диләр. Дөньяда булмаган нәрсәгә карата йылан мөгезе дип әйтәләр. Борынгы төрки календарларда йылан атнасы, йылан йылы, йылан сәгате дигән атамаларда билгеле. Төрки халыкларда йылан культы яшәгән. Борынгылар йыланны җирнең хуҗасы дип уйлаганнар һәм аны рәнҗетү, куып җибәрү, үтерү җирне хуҗасыз калдыруга тең булган. Егир дигән борынгы төрки сүз бар. Ул сазлыкта үсә торган кылыч үләннең атамасы. Элек төркиләр аның белән ашказаны авыруын дәвалаганнар. Егир үләнен Кече Азиядә, Иранда, Һиндстанда, Кытайда яхшы белгәннәр. Хәзер ул Литвада һәм Россиянең төньягында да очрый. Егир үләнен урта гасырларда татарлар көньяк-көнчыгыштан Литвага алып килгәннәр. Аның киптерелгән тамырларын аппетитны ачу һәм нервларны тынычландыру өчен төнәтмә ясап эчәләр. Ул шулай ук ашказаны эчәк авыруларын дәвалау өчен дә файдаланыла. Тамырчасыннан һәм яфракларыннан эфир мае алалар. Анысы исле сабынга, иннек киршәннәргә һәм төрле кремнарга хуш ис бирү өчен кулланыла. Ефәк. Җип, йип, ягъни җеп, киндерә, йон сүзеннән. Охшаш атама башка төрки телләрдә дә актив кулланыла. Ефәк сүзе безгә соң гына Урта Азия төркиләре теленнән кирип таралган дип әйтү мөмкин. Асылда ул җеп сүзенең кечерәйтү формасы гына. Ефәк ул ефәк кортының бизләре булып чыгарган матдәләрдән гыйбарәт табигый җеп, шул җептән тукылган тукыма. Ефәк җепләреннән тукыма җитештерү Кытайда башлана. 2000 еллар элек ефәк Рим империясына үтеп керә һәм әкренләп бөтен дөньяны яулап ала. Йылга тагын бер гомум төрки сүз. Йылга сүзе йылга, үзән, уйсулыкны аңлаткан борынгы ялгах, юлгах сүзеннән дип карала. Ашлау йылга дип тиз ташып китә торган йылганы, бала йылга дип кечкенә йылгаларны, чишмә инешләрен, кышлау йылга дип кышын туңмый торган йылганы, яман йылга дип көчле агымлы тау йылгасын атыйлар. Искерәк әдәбиятта йылга мәгънәсендә дәрья сүзе дә очрый. Йыл. Җирнең кояш тирәли бер кат әйләнеп чыгуына тигез булган вакытны татар телендә шулай атыйлар. Аның синонимы сәнә. Иген уңа торган йыл тышкан йылы була. Йылкы йылында явымлы һәм җылы кыш була. 366 көннән килгән йылларны Кәбисә ел дип атыйлар. 2020 ел мәсәлән Кәбисә йылы. Ә ил өчен, халык өчен кыен булган йылларны Мәхмүд Галәү болганчык йыллар дип атаган. Бүгенге тапшыруыбызда сезгә нәкъ менә шушы әсәрне киңәш итәсем килә. Ә хәзер Мәхмүд Галәүнең болганчык йылларыннан бер үзекне тыңлап үтик. Максим уйга бирелеп тынып калды. Менә шулай, мулла абзый, диде ахырда. Марфа белән Митрине 3 ел монастырьда ябып тоттылар. 1 елдан әти үлде. Гүргә салганда да аркасындагы камчы эзләре бетмәгән иде әле. Менә мин һаман ыгыр-шыгыр йөрим әле. Менә кара, мулла абзый,
диде Максим кинәт җанланып китеп. Тиз генә күлмәк итәген күтәреп, Әкрәм карыйга буй-буй комчы эзләре төшкән аркасын күрсәтте. Менә ул тамгалар. Шул елдан калды. Бер миндә генә түгел, мондыйлар бик күп. Алай. Син инде, Максим агай, балаларыңны ярты юлда калдырма, үзең исән чакта аларны бераз укыт, дөрес юлга бастыр. Бик ярар иде дә. Минем үзем өчен 2 диндә бер. Ә менә балаларны мөселман итәсе иде. Малайыңны миңа китер, диде Әкрәм карый. Коръән сүзе өйрәтермен үзенә. Әгәренки кыса башласалар, мәзингә хезмәтчелеккә бирдем диярсең. Алла буйырса, ул баш тартмас. Сүземне тыңлар. Әсәр тулайым контрастлардан тора. Анда имин, тулы канлы тормыш һәм ачлык. Шул ачлыктан интегүче халык һәм тук-старосталар, мәзиннәр сурәтләнгән. Шул ук вакытта халыкның кайнап торган тормышы, көн күрешкә үк үтеп кергән йолалар, гырыф-гадәтләр, ярдәмчеллек тә, фаҗига да бар булган чик елларда. Мәхмүд Галәү үзе татар әдәбиятында тарихи роман жанрына нигез салучыларның берсе ул. Аның Мөһаҗирләр һәм Булганчык еллар романнары татар әдәбиятының чын җәүһәрләре дә, бөек казанышлары да, алар һичшиксез сезнең игътибарга лаеклы. Тапшыруыбыз Адлер Тимергалинның Миллият сүзлегенә нигезләнеп эшләнде. Мин Резидә Сәләхова сезнең белән Ж хәрефенә багышланган чыгарылышка кадәр саубуллашып торам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.